Мама и Саймиром. Бәләкәй Илдар дусларына гаиләсе белән ясаган футбол майданчыгын күрсәтә. Яшел чирамда ту белән уйнап йөрүче мультфильм геройларын Илдар пластилиннан үзәүләгән. Вот это ворота, а этот мяч. Они играют в футбол. Гол. Biz senin bile düşündüysek ne yaşadık? Benimle burada dilerim yapıştırdım. Шыршыкай балалар бакчасының 35 еллык юбилее уңаеннан оештырылган күргәзмәдә 100дән артык эш тәкъдим ителгән. Берсеннән-берсе үзенчәлекле итеп ясалган әлеге уенчыкларга башта сокланып карап торасың. Аннары гына нинди материалдан эшләнгәнне игътибар итеп гаҗәпләнеп куясың. Минем улым шушы Шыршыкай балалар бакчасына садикка йөри. Мин үзем дә шушы садикта эшлим. Безнең садикта гел шушылай күргәзмәләр уздырылып тора. Менә шулай уенчык яраткан уенчыкларны ясыйбыз, яраткан җәймәләребезне бәйлибез. Менә без дә улым белән бергә шушы җәймәне бәйләдек. Мин бәйләп тордым, ул миңа тәгәрәп киткән йомгакларны кулыма тоттырып, буталган җепләрне аралап, миңа ярдәм итте. Әти-әниләрнең фантазиясенә сокланмый мөмкин түгел. Яшел болында үскән чәчәкләр, ишек алдында җим чүпләп йөрүче чебешләр, Зәңгәр күлдәге тынбыйкларны да эзләп табарга мөмкин монда. Нуруллиннар гаиләсе бәйләгән балыкта күргәзмәнең түрендә урын алган. Без тырышабыз гел монда катнашырга. Менә бу елда безгә объявили, то что ручная работа не кирәк икән. Без кайткач гаиләбез белән бергә утырып, кич белән җибен үзем баштан барып алдым. Әйдән икән хатыныбыз вакыт юк иде. Аны кайткач аннары бергә утырып, кызларыбыз безгә булышып торды. Да, кызым. Булыштыкмы син икән? Апа да булышты безгә да рыбку делать. Вот, шулай бергә шатланып яшибез. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләр арасыннан иңнәрен ата-аналар үзләре тавыш бирү формасында сайлап алалар. Моның өчен үзеңә ошаган эшнең авторын күрсәтеп, махсус ящиккә салырга кирәк. Иң күп тавыш чыган гаилә конкурста җиңүче дип табыла. Бу күргәзмәләрнең файдасы балалар бакчасына бик күп. Мәсәлән, бу уенчыкларны без балалар бакчасында бик актив кулланабыз. Менә бу уенчыкны кичкенә группада сенсорик тәрбия бирү өстендә эшләгәндә бик зур ярдәм итәр дибез. Менә мондай бәйләгән уенчыклар төсләр буенча, кызыл, сары, яшел төсләрне өйрәнү буенча бик зур ярдәм итәр. Бәйләнгән менә мондай матур уенчыкларны без рамаларга куеп, диварларны бизәрбез дип ышанып калабыз. Шул форсаттан файдаланып, әти-әниләргә бик зур рәхмәтемне әйтәм. Аларның шундый актив катнашуларына, безнең белән бергә шатланып, булышып яшәүләренә мин бик шат.